Габдулла Тукай, таян Аллага. Әй бәһәле, әй кадерле, әй гынахсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Я Ходай, күрсәт диген ошбу җиһанга якты юл. Ул рәхимле, әткәң әнкәңнән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңелең синең, һич бер бызык уй кермәгән. Пак телең дә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пак җаның һәм пак тәнең, барлык вөҗүдең пак синең. Син фәрештә валчыгысың, йөзләрең ап-ак синең. Кыйылдыга, ихлас белән тезләнде кыйбла каршына, бел аны. Керсез күңелдән тугры юл бар гәршенә. Әй бәһәле, әй кадерле, әй гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага.